Исәнмесез. Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Ляна Ганиева. Бүгенге программада Туган якны өйрәнү музейында батырлык дәресе узды. Мәктәп укучылары Бөек Ватан сугышы геройлары турында 17 проект әзерләделәр. Кыска вакыт эчендә велосипед, коляска, самокат һәм электр мотоциклы көлгә һәм шүп өеменә әйләнә. Төзүчеләр проспекты 78 адресы буенча урнашкан йортның подъездында төнлә янгын чыккан. 1000-нән артык шәм, 300 килограммнан артык токмаш, коры ашлар, маскировка шелтәрләре һәм башка ризыклар. Шупай авылы волонтерлары махсус хәрби операциядә катнашучыларны инде 3 ел буе ярдәм белән тәэмин итеп тора. Мәктәп укучылары Бөек Ватан сугышы геройлары турында 17 проект әзерләделәр. Иң мөһим шарт – барлык Кызыл армия солдатлары да укучыларның бабалары булу. Куменков Игнатий Архипович родился 25 декабря 1920 года. Аня Субботина үзенең бабасы турында сөйли. Ул Бөек Ватан сугышы герое. Төньяк һәм Брянск фронтларында хезмәт иткән. Кызга чыгышка әзерләнергә әнисе һәм әбисе ярдәм иткән. У нее сохранилась информация. Әбидә аның турында мәгълүмат сакланган. Ул безгә сөйләде. Без шул мәгълүмат нигезендә проект яздык. Совет солдатның истәлеген Эмиль Мөхтәров гаиләсендә дә саклыйлар. Малайның бабасы да сугышта булган. Мөхтәровларда да бу мәгълүматны буыннан буынга тапшыралар. Мой прапрадедушка. Минем бабам 1942 елда фронтка китә. Ул өйдә хатынын һәм балаларын калдыра. Ленинград юнәлешендә Балтык фронты составында сугышам. 4-нче сыйныф укучылары үз бабалары турында Туган якны өйрәнү музейында батырлык дәресендә сөйләделәр. Биографияләрдән тыш балалар сугыш турында шигырьләр һәм җырлар да әзерләделәр. Земля дрожит, тепло души, ее согреет. Мәктәп укучылары өчен патриотик дәресне Гүзәл Гизатуллина үткәрде. Ул туган якны өйрәнү түгәрәген җитәкли. Аның фикеренчә, үз тамырларыңны белмичә, ил тарихын аңлау мөмкин түгел. Сегодня актуальной самой проблемой стает воспитание. Бүгенге көндә актуаль проблема балаларны патриотик рухта тәрбияләү. Моңа олы яшьтә түгел, кечкенәдән үк өйрәнергә кирәк. Шуңа күрә мин мондый дәресләр үткәрәм. Дәрестә теория гына түгел, практикада булды. Укучылар өчен музей булып экскурсия үткәрделәр. Бөек Ватан сугышы чорындагы солдатларның хәрби бүләкләрен һәм киемнәрен күрсәттеләр. Төзүчеләр урамындагы йорт подъездында янгын чыккан. Кыска вакыт эчендә велосипед, коляска, самокат һәм электр мотоциклы көлгә һәм шүп өеменә әйләнә. Әлеге хәл төнлә була. Размотает, мало не покажется, такой взрыв там будет, просто вынесет дверь, все, я уже варить пошел. Бу янау сүзләрен төзүчеләр проспектындагы 78-нче йортта яшәүчеләр 2нче каттагы күршесеннән алган. Төн уртасында ул фортир ишекләренә шакый башлый, ә аннары 3нче катта янгын чыга. Слышим хлопок. Каты тавыш ишетелде. Мин ишек күзлегеннән карадым. Ул шунда басып нәрсәдер эшли иде. Һәм шундук ялкын кабына, ут бик тиз тарала. Мин шунда ук янгын сөндерүчеләргә һәм иремә шалтыраттым. А мне сначала дочка написала, что этот псих опять случится. Башта кызым язды, бу кеше тагын ишекләргә шакый диде. Алар оннан курка. Мин ярар, тынычлап йоклагыз, бу беренче генә очрак түгел дидем. Ләкин шуннан соң хатыным шалтыратып, биредә көчле янгын диде. Мин шунда ук өйгә кайтып, ләкин керә алмадык. Янгын сөндерүчеләр килгәндә, алар барлык кешеләргә фатирларда калырга куша. Әмма бер кеше паникага бирелеп, тәрәзәдән сикерә. Ул шок хәлендә ябык сыну белән травматологиягә озатыла. Он испугался, да, у него просто дверь... Ул курыккан, чөнки аның ишеге төзүчедән калган. Ул утны үткәрә. Ә ут чыганагы якында булганга, ул нык кызгандыр. Мин башта нәрсә янганын аңламадым. Берәр фортир янып беткәндер дип уйладым. Һәм ут подъездда чыккан. Димәк, эшләр начар инде дидем. 3нче каттан 10нчы катка кадәр бүтән диварлар кара көйгән. Янгын милеккә күпме зыян китергәнен әле исәпләп бетермәгәннәр. Здесь я уже отмыл, здесь получается тоже немножко помыли, здесь прям окна было конкретно. Соответственно, потолок
был белый. Беренчел тикшерүү буенча янгынның сәбәбе ут түртү. Хәзерге вакытта шикләнелүче Ират полиция тарафыннан тоткарланган, вакыйганың шартлары ачыклана. Согласно правилам противопожарного режима, Россия Федерацияның янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре буенча подъезд баскычларында һәм эвакуация юлларында велосипед, коляска һәм башка әйберләр калдырырга ярамый. Чөнки янгын чыккан очракта алар эвакуациягә кумаучалый ала һәм үзе үк янгын чыганагына әйләнергә мөмкин. 1000-нән артык шәм, 300 килограммнан артык тукмаш, кыруашлар, маскировка шелтәрләре һәм башка ризыклар Чупай авылы волонтерлары махсус хәрби операциядә катнашучыларның инде 3 ел буе ярдәм белән тәэмин итеп тора. Алар монда эшкә килгән кебек киләләр һәм бу рәвешле үз улларына туган як җылысын җиткерә алабыз дип ышаналар. Моның өчен алар махсус оек башлар да бәйли. Biz менә шундый оек башлар бәйлибез. Бу хәрбиләрнең үтенече буенча. Чөнки бу оек башларның үкчәсе юк. Алар бер ягы тешелсә, икенче ягын әйләндереп киябез диләр. Димәк, монда оек башлар озак хезмәт итәргә тиеш. Фронттагы солдатлар инде 3 ел шунда һәм нәкъ менә шул вакыт эчендә Чупай авылының Кызыл яулыклар волонтерлары төркеме үз эшен алып барам. Из нашей деревни начали... Безнең авылдан егетләр китә башлагач, ярдәм итәргә теләүебез арта барды. Уйлана торгач, ничек тә булса ярдәм итәргә кирәк дип, без шушы волонтерлар төркемен булдырдык. Волонтерлар фикеренчә, яхшы эшнең сере һәр кешенең үз эшен намус белән башкаруында. Һәр этап мөһим. Волонтерлар күп төрле эш белән шөгыльләнә. Мәдәният йорты иркен булгач, бу эшләр өчен шартлар да бар. Авыл пенсионерлары өчен бу җиңүгә үз өлешен кертү мөмкинлеге. Алар әйтүенчә, Кызыл яулыклар волонтер төркеме 3 ел эчендә зур эш башкарган. В течение вот этих 3 лет... 3 ел дәвамында алар шәмнәр ясадылар. 1000-нән артык. Маскировка шелтәрләре 15 дәнә, тукмаш 300 килограммнан артык, йөн оек башлар 250 пар, 70 мең сумлык азык-төлек җыйдылар. Гуманитар ярдәмне Илгизә Иванова туплап фронтка җибәрә. Волонтерлар гына түгел, бөтен авыл халкы бу изге эшкә үз өлешен кертә. Хочу выразить огромную благодарность... Мин бөтен авылдашларыбызга гуманитар ярдәм җыюда күрсәткән игелекләре өчен зур рәхмәтемне белдерәм. Алар безгә җылы киемнәр, ризыклар алып киләләр. Волонтерлар төркемендә 30лап хатын-кыз бар. Хәзер алар март аенда солдатларга озатылачак яңа посылка әзерлиләр. Алкышлар, елмаюлар һәм әлбәттә чәчәкләр. Барысы да сөйкемле ханымлар өчен. Нефтче мәдәният йорты сәхнәсендә рәхмәт сүзләре яңгырады. Шәһәр һәм район хатын-кызларын 8 март бәйрәме белән кутладылар. Тантаналы шара кунаклары арасында оешма җитәкчеләре, предприятие хезмәткәрләре, махсус хәрби операциядә катнашучыларның аналары һәм хатыннары бар иде. Алар өчен сәхнәдә вокаль, инструменталь ансамбльләр һәм бию коллективлары чыгыш ясады. Ел хатын-кызы, ел Ират хатын-кыз карашы конкурсы җиңүчеләре арасында Әлмәт вәкилләре бер юлы 4 бүләккә лаек булдылар. Людмила Итяксова 3-нче буын герое номинациясендә җиңүче булды. Светлана Гыйлязова елның үрнә хатын-кызы номинациясендә җиңде. Гөлнара Шаһиева һәм Александр Збоев махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм иткән өчен аерым тану дигән махсус номинациясендә билгеләп үтелделәр. Әлмәттә законсыз шүплек табылды. Көньяк-көнчыгыш идарәҗе инспекторлары Репин урамында 198 квадрат метр майданында төзелеш калдыклары ачыклады. Экологлар инде Әлмәт башкарма комитетына шикаят юллаганнар. Шүплекне бетерү өчен 30 көн вакыт бирелгән. Ә хәзер спорт яңалыклары. 3-нче булып юбилейный боз сараенда нефтяник белән Мәскәүнең Юнисон командасы очрашты. Беренче 20 минутта командалар күпчелектә уйнап берәр алка керттеләр. 8-нче минутта исәпне Мәскәүле Константин Рыжев ачты. Тәнәфес алдыннан Дмитрий Байчук исәпне тигезли.
Икенче периодта Денис Цуканов уйынға дәр төсті, ә Кирилл Крутов нефтяникны алға шығара. Бірнеше минуттан Марк Янчевский һәм Кирилл Крутов ұйыштырған ғыжымнан соң үшінші алқаны Артур Буровкин кіртті. Шуннан соң инициативаны қунақлар алды. 40 минуттан соң таблодағы исәп 3-4 болды. Икенче тәнәфестән соң мәскәүлеләр ойырманы 2 алқаға қадар арттырдылар. Финал сиренасы яңгырарга 5 минут кала. Хуҗалар исәп ойырмасын киметә алдылар. Николай Глухов тапшыруыннан Дмитрий Байчук алка кертә. Очрашу 4-5 исәбе белән тамамлана. Үй сериясы 7 март көнне төгәлләнә. Әлмәтлеләр Звезда командасы белән очрашачак. Тагыда күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.